Һәм без бүген, дуслар, сезнең белән бергә беренче хезмәт хакы хакында сөйләшәбез. Аю! Нинди аю? Кайдагы аю? Кызыл штанлы, яшел эшләпәле, кечкенә генә ак аю. Алдыңмы? Юк, хезмәт хакы шул иде. Кит инде. Әйе, без бит бию түгәрәгенә йөри идек. Әйе. Һәм шунда э, теге 30 э, август суверенитет бәйрәмнәре элек зурлап стадионда үтә иде. Әйе. Бөтен шәһәр балаларын түгәрәкләргә йөреп торган шунда җыеп алып керәләр. Җыеп алып стадионда биетәләр иде. Әйе. Менә шуларның берсе минем. Ага, һәм шунда Әйе. Ярты ел әзерләнеп биегән өчен тоттырдылар да куйдылар теге нәни аюны. Аю эчендә берәр нәрсә бар идеме? Бар иде. Нәрсә бар иде? Нәрсә бар иде? Мамык. Ә теге төймәсенә басып җырламыйдыр име алай? Нинди җырлау? Ул сезнең заманда, безнең замандагылар ләм-мим дәшми иде. Тукта әле, ул аю бит инде бүләк формасында булган. Ә беренче хезмәт хакың кайчан булды синең? Тукта, бу авыр, авыр еллар, 90 нчы еллар, монда бит инде элек шул продукция белән түләгәннәр. Я, беренче хезмәт хакы ул дидә, беренче курсны укып бетергәч микән, ул мәктәпне укып бетергәч микән, дус егет белән киттек нигә? Кая? Шабашка. Шабаш түгел, грузчик булып эшләргә, складларга. Тецкида. Ага. Хәзер икенче төрле атала. Ул хәр йөкләр буенча менеджер һәм белгеч. Әй, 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 әй. Менә шул инде ташыдык, төядек, төядек, бушаттык, йөрдек, ниттек, шулай итеп хезмәтне алып кайткан, алып кайткач. 500 сум? Юк, нормально булган иде, төгәл хәтерләмим күпме икән. Но, нәрсәләрдер алдым инде мин анда бик күп иттереп. Ну, иң истә калганы, иң зур карбызны сайлап алган идем шунда. Иң зур. Әйе, өйгә. Ә без инде авыл җирендә балалар бит инде җәй көне эшлиләр. Әлбәттә инде монда акча түлиләр бит инде безгә. Практика. Ну, юк, практика түгел. Колхозга булышасың бит инде анда. Әйе, Чөгендер әйе. эшлисеңме һәм башкасы. Мин анысына нишләптер аның хезмәт хакына санамый идем. Чөнки ул бит инде әниләргә бирелә. Ә иң беренче эшләп алган хезмәт хакым 10 сыйныфны тәмамлаганнан соң мин Мөслимдә, Мөслим сәлам, Кояшкай балалар бакчасында ярдәмче булып кердем. Тәрбияченең ярдәмчесе. Тәрбияченең ярдәмчесе э, бу бит Ненке. нянечка булаймы? Менә шунда эшләп беренче хезмәт хакымны алган идем, хәтерлим. Эй, горшоклар шыйдың бай. Әйе, Нәрсә, нәрсә анда алдың? Нәрсә кечкенә алдың? балалар иде. И, Нәрсә алар алдың үсеп хезмәт беткәннәрдер инде хәзер. Беренче хезмәт хакына мәктәпкә киендем. Үземә кирәкле, менә үземә ошаган әйберләр алдым мин анда. Кара, исеңдә түгелме, кайбер балалар горшокта утырган килеш йоклап китмиме? Китәләр иде.